әлеге шара Донецк һәм Луганск өлкәләренә барган хәлләргә каршылык буларак оештырдык. Андагы халык ярдәмгә бик мохтаҗ һәм риза. Украина җитәкчелеге кулланган методлар акылга да керми. Шуңа күрә без бүген бу пикетка чыктык. Шуннан да Гадел Россия сәяси партиясе бүгенге көндә Украинада булган, Луганск, Донецк өлкәләрендәге мохтаҗ халыкларга гуманитар ярдәм җыю белән шөгыльләнә. Без кичә генә менә җибәрдек бер партия шушындай ярдәмне. Монда 2 тоннага якын көнкүреш кирәк-яраклары, медицина кирәк-яраклары, балалар өчен уенчыклар, аяк киемнәре. Без аларны хәзер җибәрдек Мәскәүгә. Мәскәүдән инде җибәрәчәкләр менә теге өлкәләргә. Моннан тыш безнең бүгенге көндә Владимир өлкәсендәге региональ бүлек белән килешү төзелгән дип әйтик инде. Алар белән шулай без эшлибез турыдан-туры һәм турыдан-туры әлеге өлкәгә җибәрү мөмкинлекләре дә бар. Плакатларда язылган Киев хөкүмәтенә каршы тәнкыйть сүзләре инде. Шул вакытта Россия бит инде Украинадагы шул баш күтәрүчеләрне аларга ярдәм күрсәтә, ниндидер пропаганда ярдәмендәме. Монда сугышка каршы дигән шул Справедливая Россиянең аңа карата, шушы Россиянең Украинадагы баш күтәрүчеләргә ярдәм итү турында фикере бармы? Позициясе нидә? Бүгенге көндә Гадел Россия партиясе һәм аның лидеры Сергей Михайлович Миронов фикеренчә, менә бу Украинада барган теге каратель дип әйтәләр инде, менә теге әлеге чараларга без каршы чыгабыз дип әйтик, чөнки ничек кенә булмасын, анда менә бу вакыйгаларда гади халык зыян күрә, шуңа күрә бу халыкка ярдәм итәргә кирәк, аларны якларга кирәк. Кемнәр безнең әйтик Россиягә күчерергә тели икән, аларны монда күчерү мөмкинлекләре тудырырга кирәк. Менә шул нисбәттән бүгенге көндә әйтеп үткәнемчә Гадел Россия партиясе анда барган барлык менә бу җәберләү чараларына каршы чыга.